Татар хатын-кызларының жиыны Ульяновск өлкәсендә беренче тапкыр 2014 елда узган иде. Шуннан соң ул ел сайын татар мәдәният үзәгенә өлкә авыл районнарыннан 200-гә якын милләтебезнең затлы ханымнарын һәм туташларын бер мәйданга җыя башлады. Анда гадәттә дөньяви сораулар, гаилә мөнәсәбәтләре, тәрбия, мәдәният һәм мәгариф, телне саклау кебек мәсьәләләр карала иде. Ә быелгысы инде Ульяновск мөселманнарының дини нәзарәте белән өлкә татар милли мәдәни автономиясенең чираттагы уртак проекты. Монда инде иң мөһиме татар автономиясе белән безнең дин әһелләренең, мөфтиятның бергә эшләүләре. Бөтенесе бер йодрыкка тиңәлеп, бөтенесе бер булып, сизелде монда бер дәүләт булып яшиләр. Күптән хыялланайны менә шулай общий җылы бөтенесе единый общественный единый оешма булсын өчен, мөселман кысқатыннарның оешмасы булсын өчен инде күптән хыялланайны шуның өчен менә Сетне булышыгыз белән Илдар Хаҗиның булышы белән инде менә шулай җыелыштык дигән. Димитроград шәһәренең әлеге күркәм залына бу юлы мәчетләр каршында эшләүче, мәдрәсә мөгаллимәләре, укытучылар һәм мәдрәсәләрдә белем алучы шәкертләр җыелган. Алар арасында күрше төбәкләрдән килүчеләр дә бар. Ульяновск өлкәсе Россия күләмендә үрнәк өлкә ул. Ник дигәндә автономия белән мөфтият бергә тырышып чараларны үткәреп баралар. Һәрберсе аңлашып баралар, халыкны яшеп баралар, халыкка тырышып баралар. Һәм алар үрнәк кенә түгел, безнең өлкәләрдә дә шундый чаралар үтсә иде. Форумда сүз башлыча балаларга дини тәрбия һәм белем бирү, ислам дине нигезләрен өйрәтү, әби-бабайларыбыздан калган гореф-гадәтләрен саклау кебек бүгенге көндә бик күпләрен борчыган сораулар хакында барды. Проблемалар күп. Безнең бит инде әйтәсем килә, менә катнашниклар буенча күп сөйләдем бит инде. Аннан соң инде безнең балаларыбыз бит инде туа, особенно катнашникларда бит инде күбесе безнең диннән китүчеләр дә була. Аннан соң инде шу менә бу яшьләрне без бит инде исем кушканда, балага исем кушканда әтисе, әнисе дә килә, шунда инде бик каты сөйлибез. Чыгыш ясаучылар билгеләп үткәнчә, соңгы елларда мөселман хатын-кызларның гаиләдәге роле үскән, иҗтимагый тормыштагы активлыгы да арткан. Аеруча бу хәрәкәткә яшьләрнең һәм зыялы ханымнарның килүе андый оешмаларның абруен күтәрә, киләчәге өметле икәнен раслый. Тыныч кына буыннар алмашы бара. Рәиснең шундый шарт куйды. Олы ханымнар килгәндә ди, сез үзегез белән яшьрәк кеше алып киләсез ди, ни өчен дигәндә саны өйрәтәсез, өйрәтеп калдырасыз, чөнки без әле яшь буынны өйрәтергә дә тиеш, аларга белем таратырга тиеш. Шуңа күрә без инде әлбәттә яшьләр белән аралашабыз, эшлибез, ул безнең аерым бер юнәлеш булып бара. Сер түгел, гомер-гомергә катнаш никахлар бер генә ата-ананы да битараф калдырмый. Җыенда катнашучылар әлеге четерекле теманы да читләтеп узмадылар. Мәдәм баласы халал булыр өчен кыскатын иргә никах кирәк. Туганнарым бу дөньяда да бүгенге булса да нинди генә веклар, меңнәр еллар үтсә дә никахсыз булмый туганнарым. Ник дисәгез бүгенге көнгә бит бар шундый хәлләр, давай попробуем булмас. Нәрсән дә пробовать. Чит төбәкләрдә анда проблема инде катнаш никахлар. Шуңа күрә менә инде хатын-кызлар әниләр буларак, әниләр буларак ничек бу эштә үзебезнең көчебезне сынап, һәм инде шушы эштә файдалы була алабыз дип, менә шушы сорауны күтәрәләр. Татарстанның халык артисты Гөлзада Сафиуллина милләтебезнең рухи байлыклары турында гына түгел, аның гыйбрәтле тарихына да тукталды. Безнең нинди биек дәүләтләребез булган, безнең нинди биек каһарман җегетләребез булган. Аллаһка шөкер, без нинди биек ватаннарыбыз булган, безнең дәүләтчелекләребез булган. Без буны хәзер беләбез. Ә бит белмәдек җәмәгать, белмәдек. Шуңа күрә дә без куркак булып, ишекне ачып керергә, телебезне ачып әйтергә без куркып тордык. Менә хәзер инде беләбез. Ульяновск өлкәсенең икенче зур шәһәре Димитроградта 16 меңнән артык татар яши. Шәһәр үзәгендә 125 еллык тарихы булган борынгы мәчет, татар мәктәбе эшләп тора. Актив, милләт җанлы татарлар яши биредә. Хатын-кызларда кимен куймый. Төрле чаралар уздырабыз. Картлар чишмә оешмасында картлар белән очрашу, мастер-класслар, ашарга пешерү, тоже татар халык ниләре, камырашлары, колфак чигү эшләре. Шулай ук мәктәп балалары да катнаша безнең ул мероприятиеларыбызда. Колфакларны үзебез чигәбез дә, үзебез лайк-фак диләр инде. Төрле әйберләрдән ул интернетта да бар, үз башыбыздан да чыга. Димитроград шәһәрендә зак еллардан бирле милли һәм дини тормышта катнашып, балалар һәм яшьләр арасында зур эшчәнлек алып баручыларга Бөтен дөнья татар конгрессының бүләкләре тапшырылды. Форумның рәсми өлешеннән соң чара аш өстәлләре артында дәвам итте. Андагы мәҗлестә хатын-кызларның бәйет мөнәҗәт кичәсенә әйләнде.
Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.